Сәлем кызлар, малалар. Шаян ТВда әкиятләр тыңларга вакыт җитте. Сез әкият тыңларга әзерме? Әзер булсагыз, бүген мин сезгә рус халык әкиятен сөйләячәкмен. Төлке белән торна турында булачак ул әкият. Вал итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бер вакыт төлке белән торна дуслашып китәләр. Төлкенең торнаны бик тә кунак итәсе килә. Ахирәткәем, миңа кил. Мин сине туйганчы сыйлармын ди. Торна шатланып риза була. Озын-озак уйлап тормый килеп тә җитә. Төлке сыек кына итеп манный боткасы пешерә. Һәм тәринкә капланырлык итеп кенә сала да, эй кызды дускайын. Аша кодагый, аша туганым, үзем пешердем ди ул. Торна томшыгы белән тәринкә төбен тук китерә. Ләкин күпме генә тырышмасын, бер тамчы да эләктерә алмый. Торна шулай тукылдап торган арада төлке тәлинкә төбен ялтыратып та куя. Әле торнадан гафу да үтенә. Гаепләмә инде кодагый, башка сыем юк иде бит, ди ул. Торнада аптырап калмый, рәхмәтен әйтә, төлкенең үзен кунакка чакыра. Төлке килеп тә җитә. Торна күп итеп ит, яшелчәләр салып, тәмле итеп аш пешерә. Аны тар гына муенлы чүлмәккә сала да, төлке кырыена алып килә. Аша кодагый, аша, бер дә тартынып торма, ди ул. Төлке чүлмәк тирәле әйләнеп йөри башлый. Ничек тә булса ризыктан авыз итәргә тели. Иснәп тә карый чүлмәкне, ялап та карый. Булмаса, булмый икән. Төлке шулай азапланган арада торна ашны ашап та бетерә. Үзе төлкенең сүзләрен кабатлый. Гаеп итмә инде кодагый, башка сыем юк иде бит, ди ул. Рәхәтләнеп ашарга килгән төлке ач кайтып китә. Нишләсен? Кунак ашы кара каршы була ул. Ләкин менә шушы көннән башлап төлке белән торнаның дуслыгы бетә. Шуның белән әкият тә бетә. Мин сезнең белән саубуллашам. Сез үзегезнең әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Мин аларның иң матурларын барыгызга да сөйләрмен. Бүгенгә сау булыгыз.